эфирда Татарстанның күнге күншығыш хабарлары, студияда Резида Шамсулина бүгінгі программада. Әлмәткә 71 еш тулды, шәһәр халқы үшін бәйрәм хөрмәтенә бүләкләр әзерленде. Лениногорск районының Иске Писмен авылында капиталь ремонттан соң мәдәният йорты ачылды. Эшләр мәдәният милли проекты кысаларында үткәрелде. Әлмәткә 71 еш тулды, бәйрәм уңайыннан шәһәр халкына бүләкләр әзерләделәр. Аларның берсе җәмәгать транспортында бушлай йөрү булды. Мин Әлмәтне бик яратам, һәр вакыт ниндидер яңа үзгәрешләргә шатланам. Әлмәтнең туган көндә халык өчен төрле активлык нокталары оештырылды. Аларга А пунктыннан Б пунктына җәмәгать транспортында бушлай барып җитәргә мөмкин иде. Саф һавада ял итәргә яратучыларга вакытны атлар белән үткәрергә тәкъдим иттеләр. Көннең беренче яртысында ат спорты мәктәбе ишекләре барысы өчен дә ачык иде. Ой, нам так нравится, они у нас такой ласковый, прям такие. Безгә шундый ошый, без бик шат, атлардан аерылып китеп булмый. Картиналар галереясында яңа хисләр кичерергә һәм җылынырга мөмкин иде. Бәйрәм хөрмәтенә бирегә күрү шулай ук бушлай булды. Хәзер монда 21нче гасыр тылсымчысының төшләре күргәзмәсе уза. Китаплар, фильмнар һәм мультфильмнар мотивлары буенча эшләнгән курчаклар җыентыгы. Шулай ук фантазия дөньялары белән рухландырылган уникаль авторлык эшләр. Шәһәрнең 71нче туган көне хөрмәтенә шулай ук мастер-класслар һәм ресторан кибетләрдә ташламалар бүләк иттеләр. Лениногорск районының Иске Писмен авылында капиталь ремонттан соң мәдәният йорты ачылды. Эшләр мәдәният милли проекты кысаларында үткәрелде. Тантаналы ачылышта мәдәният учреждениесен яңартуда ярдәм итүчеләргә рәхмәт белдерделәр. Ой, едут ко мне, ой, едут ко мне, ой, едут ко мне, дорогие гости. Иске Писмен авылындагы бу мәдәният йорты бинасы 1991 елда ачылды. Шуннан бирле анда бер тапкыр да ремонт булмаган. Клуб авылның мәдәни һәм иҗтимагый тормышы үзәге булып тора. Биредә конкурслар, фестивальләр, күргәзмәләр, бәйрәм очрашулары уза. Культура, наши традиции как раз зарождаются в селе. И сельские дома культуры очень важны для сохранения наших традиций, для поддержания культурных корней наших предков, наших родителей. Все мы вышли с села. Да, конечно, сейчас большие города все крупнее и крупнее, но наши корни, они именно здесь. И этот объект стал возможным реализацию именно для поддержки раисы нашей республики Руслана Гаевича Миниханова. Этот мини-музей мы собирали по всей деревне, как волонтер. Татарстанның атказанган мәдәният хезмәткәре Мария Дементьева Иске Писмәндә 40 елдан артык яши. Ул 33 ел җирлек китапханәдә эшләгән һәм шуның кадәр үк үзешчән сәнгатьтә катнаша. Ремонт вакытында репетициялар һәм чаралар графигын туктатмаганнар ди. Хатын-кыз клубның Иске Агач авыл бинасында һәм мәктәп спорт залында урнашкан вакытларын хәтерли. Мы это очень ждали, потому что у нас все было, и стекла разбиты в окнах, и холодно очень было. Мы приходили на репетицию и пели песни в шубах. В чем пришли, в том и пели. Руки мерзли, очень было холодно. Но сейчас уже такие впечатления. Ну, сейчас вот даже не умещается радость в моей душе. Бина Татарстан рәисе инициативасы белән авыл мәдәният йортларын төзү һәм капиталь ремонтлау программасы буенча яңартылды. Территорияны төзекләндерү өчен 46 миллион бүлеп бирелгән. Тантаналы ачылышта ремонт эшләрендә катнашучыларга һәм аларны тикшереп торучыларга рәхмәт белдерделәр. Полностью были отремонтированы стены, потолки, фасад. В общем, была очень проведена большая работа по строительно-монтажным именно отделкам. Были приобретены новая мебель, оборудование, музыкальное оборудование. Полностью сельский дом культуры укомплектован на нынешнее время. Республика акчасына тәрәзә ишекләр, түбә алыштырылды, фасад жылытылды, санузеллар ремонтланды. Фойе һәм коридорларда диварларны һәм түшәмнәрне тәртипкә китерделәр, яңа яктырткычлар урнаштырдылар. 300 урынга исәпләнгән тамаша залында сәхнә яңартылды, яңа креслолар һәм заманча җиһазлар урнаштырылды. Авыл кешеләренә уку өчен уңайлы урыннар булган иркен китапханә һәм актив ял итү өчен зона булдырылды. Яңартылган клубны ачу авылның мәдәни тормышында яңа этап булачак.
Ышанычлы тыл волонтерлары түркүмү сугушчуларга махсус харбий операция зонасына тагын бир гуманитар йөк жиберуну уюштурду. Бу юлы соклагыч шилтерлери һәм окоп шәмнәре белән 50 тортма тиеп куйдылар. Шулай ук йөк составына азык-төлек, медикаментлар һәм генераторлар да кирде. Машина махсус харбий операция зонасындагы десант подразделенияларына юл тутачак. Әлмәттән күп балалы ата наркокурьер булган, ират акча эшләргә карар кыла һәм тыелган мәдәләрне яшерен урынга урнаштырып бер сайтта координатларын күрсәткән. Шундый бер хезмәте 500 сум китергән. Шәһәр суды матбугат хезмәте хәбәр иткәнчә, кулга алынган көнне ул якынча 18 төргәк тыелган мәддә алган һәм эшләргә киткән. Полиция хезмәткәрләре янында 4 төргәк калган вакытта очраган. Суд залында ачыкланганча, акча эшләргә теләгән ират авыр матди хәле аркасында наркокурьер булып киткән. Гаепләнүче сүзләренчә, аның хатыны, 3 кечкенә баласы һәм кредитлары буенча бурычлары бар. Үз гаебен ул тулысынча таныган. Барлык шартларны исәпкә алып, суд 5 ел ярым катгый режимлы колонияда җәза билгели. Әлмәттә хуҗасыз автомобильләрне эвакуацияләү эше дәвам итә. Ел башыннан 49 автомобильдә хәбәрләр урнаштырылган, 17 машинаны милекчеләр алып куйган, 11 вакытлыча саклау стоянкасына эвакуацияләнгән. Калган транспорт чаралары буенча эш бара, дип яза Әлмәт районы башлыгы үз телеграм каналында. Тагы да күбрәк яңалыклар һәм тапшырулар белән безнең сайтта таныша аласыз. Без социаль челтәрләрдә дә бар хәбәрләр юллагыз. Бүгенгә менә шулар. Мин сезнең белән сау булашам. Исән-имин булыгыз.